Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алгадыба койбер темалар турында кыскача. Мошенниклар алдауның яңа ысулларын таба, акча янчыгын ничек сакларга. Пациентлар түгел, табиблар үзләре килә һәм медицина тикшерүе уздыра. Сугыш ветераннары өчен госпиталь медицина хезмәткәрләренең мультидисциплинар бригадасы ветераннарның өйләрендә эшли. Бүтін жерде су мондый хәбәр безнең редакцияга битараф булмаган чалалардан килде. Шәһәрдәшләребез сүзләренчә, медицина шәһәрчеге тукталышындагы җир асты кичүендә су елга булып ага. Җылылар башлану белән кар эри башлады һәм җир асты кичүенә дә су кергән. Безнең төшерү төркеме урынга чыкты һәм вазгыятьне ачыкларга тырышты. Медицина шәһәрчеге тукталышындагы җир асты кичүендә берничә ел элек капиталь ремонт ясалган. Ул вакытта бирдә гидроизоляция эшләре башкарылган, ләкин җылы килү белән кар эри, хәзер стеналардан су ага башлаган. Вода сюда течет, может разрушиться эта вся стена, не дай бог, люди попадут в неприятную ситуацию. Конечно, плохо. Будет еще хуже, я так думаю. Вся грязь сюда будет стекать, будет сыро, и где-то что-то будет отваливаться. Будет держать сырость. Шуларның сүзләренә караганда, хәзер монда дым исе килә. Бу күгәрек барлыкка килүгә китерергә мөмкин. Түшәм бар кебек, ләкин яңгырдан ул сакламый. Аяз көннәрдә дә бирдә тамчы тама дип зарлана шәһәр халкы. Капает, сыро, влажность, это очень неприятно. Особенно спускайся с улицы, на улице красота, весна, все цветет, и заходишь как в помойку. Это ужасно. Ну, ходить неудобно, вода топит. Как людям ходить? Вот. А так, ну, самое главное, чтобы делали качественнее уж. Ну и люди, чтобы относились как бы к этому ремонту ответственно. Автомобиль юллары предприятиясе проблема турында белә. Медицина шәһәрчеге тукталышындагы җир асты кичүендә герметизация бозылу күзәтелә дип хәбәр иттеләр безнең төшерү төркеменә. Хезмәткәрләр даими рәвештә җитешсезлекләрне бетерү буенча эш алып баралар. Җир асты кичүен герметизацияләүне үз эченә алган ремонт планлаштырылган. Хәзер аны үткәрү өчен финанслар эзләү бара дип өстәделәр автомобиль юллары предприятиясе вәкилләре. Лилия Гатина, Януваль Дюфен, Исиксанов, Яңалыклар. Татарстан буенча Эчке эшләр министрлыгының кибер җинаятьчелеккә каршы көрәш идарәсе вәкиле Рәдис Юсупов сүзләренчә, 2026 елның гыйнвар-февраль айларында мошенниклар республикада яшәүчеләрнең 740 миллион сум акчасын урлаган. Узган елның шушы ук чоры белән чагыштырганда бу 246 миллион сумга кимрәк. Тик мошенниклар да бер урында тормый. Соңгы арада телефонга вируслы файллар җибәреп төп башына утыртырга тырышу очраклары артты. Аны ачарга дип сылтамага басу, телефон мошенник кулына күчәчәк. Ул сезнең СМС хәбәрләрне җибәрмәскә яки сезнең исемнән язарга, шалтыратырга дәүләт хезмәтләре порталына керү өчен кодлар алырга мөмкин. Игътибарлы булыгыз, гадәттә мондый вируслы файлларның исемендә ноктадан соң APK дигән язу тора. Телефоныгызга шундый файл килгән икән, сак булыгыз, бу мошенниклар. Вируслы файлны ялгыш ачкан очракта шундук кесә телефон очыш режимына куярга һәм сим картасын чыгарырга кирәк. Пациентлар түгел, табиблар үзләре килә һәм өйдә медицина тикшерү уздыра. Шулда сугыш ветераннары өчен госпиталь медицина хезмәткәрләренең мультидисциплинар бригадасы Бөек Ватан сугышы ветераннарының сәламәтлеген тикшерә һәм кан анализлары ала. Кирәк булганда аларны стационарга салырга мөмкиннәр. Әйтик, бүген табиблар Кудряшовлар гаиләсенә килделәр. Толырак халдагы материалда. Хәзерге вакытта Чалда 419 Бөек Ватан сугышы ветераннары яши. Алар арасында 9 фронтовик, 247 тыл хезмәтчәне, 7 блокадалы Ленинград кешесе, 20 бәлик булмаган концлагерь тоткыннары бар. Борис Кудряшов шуларның берсе. Сугыш еллары турында ул әнисе сөйләгәннәрдән генә хәтерли. Мама рассказывала, угнали в 42 году, Германия попала на город Ганновере. Вот, и в Ганновере она работала на строительстве аэропорта. В 43 году с отцом познакомились. Отец у меня военнопленный был. Военнопленный вот там. И они каким-то образом познакомились. 1944 елда Германиядагы концлагерда Борис Кудряшов туа. Бүген аңа сугыш ветераннары өчен госпитальне мультидисциплинар бригадасы килде.
Табиблар элекеге концлагер тоткынында диспансеризация үткәрде. Борис Кудряшовның хатыны да өйдә медицина тикшерүе узды. Аның сүзләренчә, табиблар ягыннан мондый игътибар зур әһәмияткә ия. Өстәвенә ул үзе дә 40 еллык стажлы медицина хезмәткәре. Яшь хезмәттәшләрен күрү аның өчен зур шатлык. Это, конечно, очень приятно, когда за твоим здоровьем следят. Это же не идти в поликлинику лишний раз. Тут все врачи вместе и анализы. Это очень даже приятно. Спасибо им большое. Бүтүнөбүз бирге жыйылып, ветераннар янына үйлөрүнө чыгып, аларны текшеребиз. Хирург, кардиолог, терапевт, лор, офтальмолог һәм башка врачлар үйгө чыгып, бу пациентларны кабинетларга жүртмичә, бүтүн исследованияларны үйдө уздырып, хәлләрен билеп торабыз. Өй шартларында ук табиблар икеге ялсыйлар, төрле авыруларны тикшерү өчен кан алалар, артериаль һәм күз басымын үлчиләр һәм башка бик күп нәрсәләр. Кирәк булганда пациентлар сугыш ветераннары өчен госпиталь стационарында дәвалана ала. Лечениялар язабыз аларга. Безнең ветераннар елдан-ел әзәя баралар. Без аларны елда бары карыйбыз. Потом үзебезнең леченияларга госпитальгә салып, дальнейшее уже лечениялар үткәрәбез аларга. Обязательно надо проводить осмотр нижней конечностей для исключения хронической артериальной недостаточности нижней конечности, хронической венозной недостаточности нижней конечности, потому что с возрастом пациентов больше риск развития данных заболеваний и в дальнейшем может быть пойти осложнение. Мультибригада 9 майга кадәр өйдә диспансерлаштыруны тәмамлар дип планлаштырыла. Табиблар җиңү парадын Бөек Ватан сугышы ветераннарының өйләрендә туганнары белән билгеләп үтүләрен тели. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Шолда ул хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Шәһәр ипподромы янындагы ярминкәдә бал, йомырка, ит һәм кош ите саталар. Фермерлар әйтүенчә, көз белән чагыштырганда продукцияга бәяләр 50 сумнан 200 сумга кадәр арткан. Безнең тишерү төркеме товарларны нинди бәядән сатып алып булуын белде. Авыл хуҗалыгы ярминкәсе шәһәр халкын һәм кунакларын үзенең күп төрлелеге белән сөендерде. Әмма быел сатучылар сүзләренчә, продукцияга бәяләр сизерлек арткан. Әйтик, сыер итенең бәясе көз көне 570 сумнан 850 сумга кадәр булган. Хәзер ул 650-дән 900 сумга кадәр. Дуңгыз ите 280-нән 350 сумга кадәр булган, хәзер исә килосы 350-дән 600 сумга кадәр. Шуның аркасында сатып алучылар ихтыяҗы кискен кимегән. Раньше как-то спрос был на мясо, а сейчас, видно, везде в магазинах много, и народ не очень-то к нам. И один раз, как говорится, ярмарка, народ отвыкает от этого уже, меньше стали приходить, меньше. Все идут в магазин, все идут на рынок. Покупателей намного меньше стало, чем в прошлом году, потому что цена намного выше, чем в прошлом году. Из-за этого. Насколько выше? Рублей на 50 сразу ценник у нас вырос. Что сколько стоит? Ребрышки, начиная от 650, мякоть заканчивается 500 рублей. Покупательский спрос чуть-чуть упал, цены чуть-чуть действительно поднялись. Но, тем не менее, мы ждем, что наши покупатели к нам будут приходить. Мы продаем копченую конину, сыры, масла, колбасы. Сатып алучылар сүзләренчә, продукцияның бәясе арткан һәм хаклар кесәгә суга башлаган. Узган ел шаулар ярминкәдә һәр ял сайын сатып алса, хәзер биргә кило саны кискен кимегән. Если бы они еще пониже цены предлагали, приятнее было, потому что мед все-таки дороговатый, я смотрю. Мы покупаем мясо, колбасу, но цены поднялись. Стало дороже намного. На рублей 100-150 все подорожало. Ну, здесь потому что своя продукция из деревень привезенная. Свежее мясо свежее, куры тоже свежие. Мы всегда каждую субботу приходим, покупаем обязательно. А как вам цены? Нормальные цены, нормальные. Нас устраивают такие цены. Шолда ул хуҗалыгы ярминкәләре гадәттәгечә шимбә көннәрендә 3 майданчыкта, ипподром һәм Южный агросәнгать паркы территориясендә һәм Тукай яр буенда төзүче стадионы каршында уза. Лилия Гатина, Яна Вальдзу, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз.
17 по 29 марта долгожданная продажа всероссийских товаров. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Площадь УДК КамАЗ. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.